Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны үзенең көче, кодрәте белән юктан бар кылып, иксез, чиксез нигъмәтләр белән адәм балаларын һәм бөтен барлыкны тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә, юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, үрнәгебезгә, шәфәгатьчебезгә, кыямәт көнендә шәфәгать кылучыбызга, күңел түрләреннән чыккан һәр барчаларыбызның да әйтелгән салаватлары, салаватларыбыз һәм сәламнәребез туктаусыз аңа ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да файдалы гыйлемнәр алып, кыямәт көннәрендә шушы алган гыйлемнәребез үзебез өчен файдалы булса иде һәм үкенечкә калырлык кылмаса иде Аллаһ Раббыбыз. Коръән дә һәм сөннәт тә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәте дә ул гыйлем. Коръән гыйлем һәм пәйгамбәребезнең сөннәте гыйлем. Дөньяда туры юлны табып, мәңгелек бәхеткә ирешү өчен Аллаһ Тәгалә безгә шушы Коръәнне бирде. Компас кебек. Адашмас өчен куелган маяк яки компас шикелле картасын Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә төзеп бирде. Менә шушы Коръән ул Аллаһ Тәгаләнең бәхетне табу өчен төзелгән картасы. Бер нәрсәне дә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм төшереп калдырмады. Үзенең өммәтенең бәхете өчен. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә бер вакытны сахабәләренә. Бу хадисне имам Ат-Тирмизи хадисләр җыентыгыннан таба алабыз. Бу хадис сахих, сахих печате сугылган, ягъни достоверный дип, дип, дип атала. Хак. Ягъни шушы хадисне тапшыручыларның чылбыры бөтенесе ышанычлы кешеләр. Бу хадистә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Сәләсун ди. Уқсиму алейхинна ди. Өч төрле кеше бар ди. Мин алар хакында ант итеп әйтәмен ди. Менә җәмәгать бу хадис сөйләнә башлаган вакыт ук безне инде сагайта хәзер. Хадиснең башында пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, ант итеп әйтәмен ди. Сәләсәтун уқсиму алейхинна. Өч төрле кеше бар ди. Алар хакында сөйләгән вакытта менә шушы өч төрле кеше хакында сөйләгән вакытта мин ди ант итеп әйтәмен ди. Хәтта пәйгамбәребезгә ант итү кирәк булмаса да. Чөнки Аллаһ Тәгалә аның хакында әйтә: "Ва ма янтыку анил һава ин хуа илля вахьюн юха" ди. Ул ди үз белдеге белән сөйләми ди. Ул сөйли торган сүзләр дин мәсьәләләре, дин. Барысы да Аллаһ Тәгаләдән килгән вахи ди. Хәбәр. Шушыларның беренчесе турында пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям: "Ма нақаса малу абдин мин садака" дигән. Бәндәнең ди, ягъни Аллаһ бәндәсенең, мөселман кешесенең ди малы яки абд кол Аллаһ бәндәсе дөньядагы бөтен кешеләр дә Аллаһ Тәгаләнең бәндәсе. Әгәр дә бер бәндә ди садака бирсә ди, ул кешенең малы садака бирү аркасында кимемәс ди. Мә нақаса мәлун. Кимеми. Һич кимеми, ягъни әгәр дә кешенең 10 мең яки 100 мең акчасы булса, ул аның 10 меңен садака иттереп бирсә, карыйсың, кимеде 90 мең калды. Шайтан әйтә, Әш-шайтану ягидукумул факра. Шайтан фәкыйрь каласың дип куркыта ди һәм вәгъдә кыла ди. Ә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, малыгыз кимеми ди. Ничек кимеми? Кимеде бит. Аллаһ Тәгалә әйтә, сез ди сизмәгән урыннан Мин сезнең ди шушы биргән садакагызны кире кайтарам ди. Ва ма анфактум мин шәйин фахуа юхлифуху. Саба сүрәсенең 37-нче аятендә Аллаһ Тәгалә әйтә: Әгәр дә нәрсәне дә булса сез ди садака итеп бирсәгез ди, Аллаһ Тәгалә күрсәткән урыннарга, ул аның артыннан кире кайтара ди. Ләкин син 10 меңне бирдең дә 100 меңнән мәсәлән. Ул нәк 10 меңне кире кайтарды, карале кире кайтты дип әйтеп уйлау турында сүз бармый. Әлбәттә, шулай да булырга мөмкин тагын. Ләкин әгәр дә мәсәлән син чирләп киттең икән һәм сиңа дарулар кирәк 100 меңлек, Аллаһ Тәгалә шушы чир аркасында синең күпме малыңны бетерә ала иде, шушы садакаң белән синең ярты миллионлык дәваланырга, дарулар алырга дигән акчаны алмаштыра. Артмадымы, юкмы, җәмәгать? Бу бик күпкә артты дигән сүз. Хәтта кайбер кешеләр әйткәннәр, бер сәхабәдән килә хадис загыйф, әлбәттә. Хадис загыйф. Ләкин мәгънәсе дөрес. Садака ди, шушы сәхабә әйтә, Аллаһ илчесеннән ишеттем ди. Садака 70 төрле бәла казадан саклый дигәнен ишеттем ди. 70 төрле бәла казадан. Каядыр син бәрелергә тиеш, каядыр егылып аягыңны яки кулыңны сындырырга тиеш. Яки синең сиңа тиешле әйберне бирмәскә тиешләр, яки урамда берәр начар кешегә очрап сине кыйнарга мөмкин булганнар, яки елан чагырга тиешле булган, яки һич югы бет казалырга мөмкин. Урман бете. Аның белән дә кеше чирләргә мөмкин. Ягъни исәпләп бетереп булмый торган бәла казадан Аллаһ Тәгалә саклый ди. Мә нақаса мәлум габди мин садака ди. Юк, һичбер вакытта да ди садака сәбәпле киметми ди. Моның моның хакында пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ант итеп әйткән. Хәтта хакны сөйләүче икәнлеге билгеле булса да, пәйгамбәребез шушы сүзнең нинди әһәмияткә икәнлеген аңлатып, ант итеп әйтә җәмәгать. Хәтта бер кешедән сорыйлар, син ничек иттереп, ничек итеп баеп киттең шушылай дип. Гаҗәпләнә кешеләр бер-берләре белән сөйләшәләр. Кайбер кеше тырыша, ләкин җәмәгать малының бәрәкәте юк. Бәрәкәт, ягъни бәрәкәт дигән сүз тотып тора дигән сүз. Бер җирдә тотып тора Аллаһ Тәгалә, кысып тора. Тышаулап куйган, бәйләп куйган. Байлыгы бер кая китми. Кайбер кешенең җәмәгать бәрәкәте юк, үзе дә зарлана, кая китә торгандыр акча. Шушындый кеше сораган бер бай кешедән. Ничек син баеп киттең? Бу кешенең җавабы җәмәгать. Бу искиткеч хикмәтле сүз һәм Коръәнгә һәм пәйгамбәребезнең сөннәтенә таяна торган җавап. Мин ди Аллаһ Тәгалә белән узыштым дигән. Аллаһ Тәгалә белән узыштым ди. Ул миңа бирде ди. Мин бирдем Аллаһ юлына садака. Аннары соң ул бирде миңа. Аннары мин тагын бирдем ди, ягъни садака. Аннары тагын бирде миңа, аннары мин тагын бирдем ди. Нәтиҗәдә Аллаһ Тәгалә мине узды ди. Аллаһ Тәгалә белән узышып булмый. Менә ничек дип әйтә Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсендә? Мәсәлул-ләзина юнфикуна әмвалахум фи сәбилиллаһи кәмәсәли хаббатин. Аллаһ юлында, ягъни Аллаһ ризалыгы өчен. Әгәр бер кеше хәзер кайбер кеше бит җәмәгать изгелек белән яхшылыкның аермасын белми. Нәрсә ул яхшылык, нәрсә ул изгелек? Яхшылыкка кайбер кеше яхшылыкны өмет итә һәм зарланып сөйли кешеләргә. Менә мин анарга күпме яхшылык иттем. Менә аның янына, үзенең янына барып кара, төкереп тә бирми сиңа ди. Әйләнеп тә карамый. Мин анарга күпме булыштым ди. Ул миңа ди булышмый ди. Бу җәмәгать изгелек түгел. Син яхшылыкка яхшылык өмет итәсең. Менә мин аның бит бакчасына бәрәңге алырга кердем. Ә ни ул миңа бер бәрәңге алышырга керми? Бу җәмәгать ике арада ярдәмләшү дип атала. Ләкин изгелек түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәлә тәмнун тәстәксир." Изгелек кылма, садака бирмә ди, изгелек кылма. Нинди ният белән? Тагын да күбрәк арттырып алу нияте белән миңа да яхшылык эшләсеннәр, миңа да күбрәк, ягъни миңа да булсын, мине дә бер вакыт искә төшерерләр әле диеп. Бу җәмәгать изгелек түгел. Изгелек Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен генә бирелә, эшләнә. Һәм кешедән өмет ителми бер нәрсә дә. Изгелек иттең һәм оныттың, бетте. Һәм Аллаһ Тәгаләдән сорыйсың, Раббым, бу синең белән минем арада, шушының сәбәпле миңа кыямәт көннәрендә үзеңнең ризалыгыңны бирсәң иде дип. Менә җәмәгать болай изгелек. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә ди, бер кеше ди, фи сәбилилләһ, Аллаһ ризалыгы өчен ди, бирсә ди садака ди, аның мисалы ди, бер бөртек утыртып, башак, бөртек утырттың да ди, һәм бер башак чыга. Һәм шушы ди, башакта ди, Җиде башак чыга ди, һәрберсендә ди 100 бөртек ди. Аллаһ Тәгалә арттырып бирә 700 тапкыр үзенең теләгән бәндәсенә. Ә болай һәрбер изгелек унга тапкырлана. Ләкин 700гә кадәр һәм аннары ахырдан әйтә шушы аятта Валлаху юдагыфу лимән яша. Ә теләгән бәндәсенә ди, тагын Аллаһ Тәгалә арттырып бирә ди. Күпме икәнлеген ансын әйтми. Шуңа күрә җәмәгать пәйгамбәребезгә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә әйтте ди: "Анфик я ибну Адам". Эй Адәм баласы, анфик. Мин биргән малдан өлеш чыгар. Бир дип әйтте ди, һәм аннары әйтә, Унфик алейк, ә мин үз чиратымда сиңа тагын бирермен дип әйтә ди. Бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе. Ә тегесе пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям вәгъдәсе булды. Ләкин ул вәгъдә итә нәрсә өчен? Пәйгамбәребез бирүче түгел бит. Аллаһ Тәгалә бирүче булганга күрә, о Аллаһ Тәгалә ант иткәнгә күрә, мин сиңа бирәм, арттырып бирәм дигәнгә күрә, пәйгамбәребез шулай дип әйткән. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу хикмәтле сүз, мин Аллаһ Тәгалә белән узыштым дигән сүз, ул Коръәнгә һәм сөннәткә таянып әйтелгән сүз. Аллаһ Тәгалә мине узды ди. Аллаһ Тәгаләнең уз, узуы әлбәттә анда шик юк. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, шушы ант иткән бу беренчесе булды, икенче кеше ди. Әгәр дә бер кешене ди рәнҗетсәләр ди. Ва ма зулима абдун мазламатан, әгәр дә нинди дә булса бер кеше тарафыннан ди, бер кеше ди рәнҗетелсә ди, һәм фа сабара алейха, һәм сабыр итсә ди анарга ди. Илля задаллаху биха гиззан. Аның Аллаһ Тәгалә дәрәҗәсен үстерер ди. Әгәр дә сабыр итсә, Аллаһ ризалыгы өчен сабыр итсә ди. Бу дөнья, дөнья булгач, сине мактыйлар да, рәнҗетәләр дә, авыр сүзләр дә әйтергә мөмкиннәр. Хаксызга Йосыф алейхиссәламны рәнҗеттеләр, күпме рәнҗетте Йосыф алейхиссәлам? Үзенең абыйлары җәмәгать. Үзенең абыйлары рәнҗеттеләр, алып әтиләреннән алдап алып чыгып китеп, көнләшеп, Йосыфны әтиләре күбрәк ярата дип. Алып чыгып киттеләр дә, җәмәгать үтерергә теләделәр баштан. Аннары соң коега салдылар. Кое төбендә ятты. Аннары коедан чыгардылар да аны сәүдәгәрләргә сатып җибәрделәр. Кол булды хәзер. Аннан соң Мисырга килгәч, патша сараенда кол булып, хезмәтче булып яшәде. Аннан соң зинада гаепләп, хаксызга төрмәгә утырттылар. Төрмәдә утырды. Ләкин җәмәгать ахырдан Йосыф сүрәсен укырга кирәк. Йосыф сүрәсендә бөтенесе сөйләнелә. Гыйбрәтле кыйсса, күзеңнән яшьләр чыга мөлдер-мөлдер аның җәмәгать тарихын укыган вакытта. Йосыф галәйһиссәламнең җәмәгать нәтиҗәсе ахырда Мисырның патшасы булды җәмәгать. Сабыр итте, Аллаһ ризалыгы өчен дип. Ахырдан абыйлары килеп каршында башларын иеп, бөгелеп сәҗдәгә киттеләр җәмәгать. Безне гафу ит дип. Йосыф галәйһиссәлам әйтте. Аллаһ Тәгалә сезне гафу итәр диде. Ул гафу итте. Аллаһ Тәгалә гафу итәр диде. Мин сезне гафу итәм диде. Һәм Аллаһ Тәгаләне югарыга күтәрде. Җәмәгать, менә бу икенче ант ителгән әйбер. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ант иткән икенче кеше. Ягъни икенче категория кеше. Өченчесе пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Әгәр дә ди бер кеше ди вәлә фатаха баба мәсьәләтин. Әгәр бер кеше ди сорарга канәгать э, сорарга күнексә ди кешеләрдән ди. Моны бирәле, тегене эшләле, моны бирәле дип әйтеп гел сорарга кешегә кешедән сорарга гадәтләнсә ди, күнексә. Аллаһ Тәгалә анарга ди фәкыйрьлек ишеген ачып куяр ди. Фәкыйрьлек ишеген ачар. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсәгә өйрәтә үзенең өммәтен? Үзең эшли ала торган эшне, ягъни бу кемнедер сорап акча биреп эшләтү турында сүз бармый. Гел кешегә ялынып, менә шуны эшлә, моны эшлә, бир әле, бир әле, бир әле. Кеше җәмәгать гел моны миңа бир әле, моны бир әле, миңа акча бир әле дип әйтеп, гел сорарга гадәтләнә. Монда җәмәгать хатын иреннән дә, ире хатыныннан да сорарга мөмкин гел. Ә бу әйбер гаиләдә дә булырга мөмкин. Бир әле, бир әле дип. Аллаһ Тәгалә яратмый дигән бу кешене. Ягъни садака бирүчене ярата, ләкин сораучы кешене, ягъни мохтаҗлыктан сораган кешене түгел. Кирәксә дә, кирәкмәсә дә гел кешегә сорау белән мөрәҗәгать итеп йөрүче кеше турында сүз бара. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, бер кеше ди, шундый дәрәҗәгә җитәр ди, сорай сорый башлар ди кешеләрдән ди. Гел кешеләргә кул сузып йөргән шикелле гел сорый. Бу кеше кыямәт көнендә ди, кабереннән кешеләр кубарылып чыгалар бит инде. Моның битендә ди, моның битендә бер кисәк ит тә булмас ди, җәмәгать, скелет менә баш сөяге. Ә җәмәгатьнәр тәфсир кылучылар әйтә, аңлатучылар әйтә, ә ник аның битендә ит булмас? Үзен үзе мыскыллап, кешеләргә кул сузып, кешеләрдән гел соранып йөргән өчен, аның Аллаһ Тәгалә шушы битендә ит калдырмас ди. Калган бөтен җирендә ит бар, ләкин башында менә шушы Череп менә шушында баш сөягендә ит юк ди. Бер кисәк тә ит булмас ди башында ди. Бу җәмәгать сахих булган хадис. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең өммәтенә өйрәткән, хәтта беләбез, хәтта менә атыңда барган вакытта атта барасың. Камчың төшеп китә, камчың. Атка суккалый торган камчың. Шуның ирене иренәсең, син аякларың бар, кулларың бар бит инде. Ягъни әзрәк инде кешедә бит иренү дигән әйбер бар бит инде, ялкаулык. Берсе узып бара шушыннан. Камчымны алып бир әле димә ди. Әйтмә камчымны алып бир әле, төш тә үзең ал ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм менә өммәтен шушылай өйрәтә, ялкауланмаска, булдыра алган вакытта үзеңә эшләргә. Бу җәмәгать Җәбраил алейхиссәламнең дә киңәше. Килеп әйтә бит пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи вәсәлләм, "Эй Мөхәммәд, күпме теләсәң, шуңа яшә, үләчәксең барыбер" ди. Кемне теләсәң, шуны ярат, аерылачаксың ди. Белеп тор ди. Мөселманның ди кадере, хөрмәте ди, кадерле булуы кешеләрдән бер нәрсә дә сорамавы ди. Бу Җәбраил алейхиссалам әйтә. Гиззуху истигънауху анин-нас. Аның дәрәҗәсе көче ди, кешеләргә бер нәрсә белән дә мөрәҗәгать итмәү. Ягъни ул мөмкин түгел инде әлбәттә кешеләргә йомышың төшмичә тору. Кемгәдер нәрсәдер кирәк, моны биреп тор әле дип әйтеп сорыйсың. Ләкин җәмәгать бу сорарга кеше гадәтләнә һәр вакытта. Гел сорый. Бу кешегә Аллаһ Тәгалә ачулана һәм хәтта шуның, шуның өчен пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, бу кешенең битендә бер кисәк ит тә булмас ди. Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы ишеткән вагазыбыз белән вәгазьләнеп, иманнарыбызны куәтләп, Аллаһ Тәгалә ярата торган кешеләрдән булуны Раббыбыз Аллаһ Тәгалә үзе насыйп кылса иде. Шушы өч төрле кеше хакында сөйләгән вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ант иткән җәмәгать. Ант итеп әйткән. Шушы кешеләр хәленә Аллаһ Тәгалә яратмаган кешеләр хәленә калдырмаса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да үзенең рәхмәте белән шушы биргән изгелекләр, эшләгән изгелекләребез һәм биргән садакаларыбыз сәбәпле Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да исәпләмәгән урыннардан арттырып биреп, безне бай мөселманнардан кылса иде. Фәкыйрьлектән, мохтаҗлыктан, кеше кулына калудан, кешедән сорап йөрүләрдән Аллаһ субханаһу ва тәгалә безне саклап, безнең кадер безне кадерле мөмин мөселманнардан кылса иде. Акулю каули хаза ва астагфируллаһ ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хуал гафурур рахим.